Әлеге хикаяны без Аллаһының әмерен үтәсе урынга шайтан сүзенә кулак салган атабыз Адам белән анабыз Хавадан башлыйбыз. Алар Ходай сүзеннән чыгалар һәм шул сәбәпле Ходай белән кешеләр арасындагы камил мөнәсәбәтләр бозыла. Шулай итеп алар гынахның нәрсә икәнен аңлыйлар һәм үлемгә дучар ителәләр. Алар агач яфрагы белән үзләренең оят җирен капларга тырышалар. Әмма әлеге каплавыш Ходай күңеленә хуш килми. Һәм Аллаһы рәхмәте белән алар үзләренә хайван тиресен кием итәләр. Ходай шулай итеп, аларның оят җирен каплар өчен хайванны беренче булып үзе чала. Адам белән Хаваның Кабил вә Хабил исемле ике улы туа. Кабил Ходайга дигән бүләкне үзе үстергән уңыштан китерә. Хабил исә корбан итеп бер баш тирлек һәм аның канын алып килә. Аллаһ Тәгалә Хабилнең бүләген кабул итә, ә Кабилнекен кире кага. Ни өчен дисәгез? Чөнки гынах үлемгә китерә һәм безне Ходайдан аера. Гынах өчен тере җанның каны белән түләү зарур. Кабил көнләшеп Хабилне үтерә һәм шул рәвешле кешелек дөньясын караңгылык юлына китереп кертә. Изләгән еллар үткәннән соң җир йөзен тәмам бызыклык баса һәм Ходай Нухтан Хаманның гаиләсеннән башка дөньяда беркем дә яшәргә лаек түгел дигән әмер чыгара. Аллаһы Нух пәйгамбәргә зур көймә ясарга һәм җир йөзендәге бар кешегә озакламый гынахлылар җәзага тартылачак. Ходай рәхмәте белән бары тик көймәдә генә котылып булачак дигән хәбәрне таратырга куша. Халык Нух сүзеннән күләгенә. Әмма көннәрдән бер көнне Кишле яңгыр ява башлый, һәм җир йөзе су астында кала. Бу хәлгә беркем дә әзер булмый. Туфан сулары бар кешене, тирлекне һәм кыргый җанварларны юк итә. Шул рәвешле дөнья үзенең гынахлары аркасында һәлак була. Бары тик Нух белән аның гаиләсе һәм Ходай кимәгә утырткан хайваннар гына котылып кала. Ибраһим пәйгамбәргә килгәндә исә, Ходай аңа үзенең улын корбан итәргә куша. Кайгыга төшкән Ибраһим Аллаһы сүзенә буйсына. Улын тауга алып менеп, Аллаһыга тугрылыгын гамәлдә исбат итмәкче була. Ата кеше үзенең улын чаларга җыенган мәлдә Ходай аны туктатып кала. Һәм бала урнына бер сарык тәкәсе бирә. Ибраһимның улын шушы тирлек йылы бала. Чөнки кан өчен кан, җан өчен җан белән түләү зарур. 400 ел вакыт үтә. Исраил халкын Мисыр кыллыгыннан коткару өчен Аллаһы Муса пәйгамбәрне җибәрә. Мисыр патшасы моңа каршы чыга. Шуның өчен Аллаһы аны бер-бер артлы 10 җазага тарта. Соңгы җаза итеп, һәр гаиләдәге беренче угылны үтерү өчен Ходай үлем фәрештәсен җибәрә. Исраил халкына исә Ходай корбанга бәрән чалырга һәм ишек яңакларына аның канын сыларга әмер бирә. Үлем фәрештәсе шушы канны күрсен өчен һәм йорттагы беренче булып туган ир баланың корбан чалып йылып алынганлыгын белсен өчен эшләнә бу. Әгәр кешеләр яһүд, мисырлы, кыл яки ирекле булуга карамастан Ходайны тыңлаган булса, балалары котылып калыр иде. Әмма ул төнне нәкъ Муса алдан әйтеп куйганча була. Корбан китермәгән һәм шулай итеп Ходайның мәрхәмәтен кабул итмәгән гаиләләргә ачы хәсрәт килә. Вакытлар узганнан соң кешеләрнең гынахлары кичерелсен өчен Аллаһы Муса аша бер канун ирештерә. Тәүрат китабында язылган әлеге канун кушканча, гаепле кеше руханига корбанлык мал алып килергә, үзенең гынахларын хайванга күчерү өчен аның башына кулларын куярга, аннары тирлекне суярга тиеш. Шулай итеп, шалынган тирлекнең каны белән гаепле кешенең гынахы йылы балана. Давыт патша һәм пәйгамбәрләр Муса кануны буенча яшиләр. Әмма шул ук вакытта алар тирлек каны кешенең гынахын каплай ала микән? Бәлки бу киләчәккә кагылышлы берәр ишара генәдер, дип фаразлыйлар. Давыт дөньяга килергә тиешле Мәсих турында пәйгамбәрлек итеп, ул Давыт нәселеннән чыгар. Патша кебек идарә итәр. Шул ук вакытта тыйнак һәм шәфкатьле булыр дип әйтә. Мәсих гынахсыз, камил, бер гаепсез саф кеше булыр.
ул ғазаплар көрер, аннары өлімге душар етілер. Ул иң кәмел, иң бейік құрбан саналыр. Айса Мәсих тірлік абзарында дүнияға келе, шынки ата анасына башқа жерде орын табылмай. Дауд патшаның мәхәбәт, әммә ярлы тұқымы, ғиффәтлі қыздан изге болып туа. Изге язмада тілге алынған Мәсих туына шахид болыр, аңа хөрмәт күрсәтер өчен бала янына ярлы көтүчеләр дә, көнчыгыш тарафтан бай акыл ияләре дә килә. Айсаның вәгазьләре хакыйкат, иминлек, күндәмлек турында. Ул бер үк вакытта тыйнак балта остасы да, зирәк фәлсәфәче дә. Ходайны ярата сорынга, гореф-гадәтләрне үтәү белән мавыккан 200-ле дин әһелләрен ул фаш итә. Әммә тәүбә иткән гынахлылар аны бик тә ярата. Шукракларны, сукырларны, гарипләрне ул савыктыра. Җинлекшеләрдән явыз рухларны куып чыгара. Хәтта үлеләрне дә терелтә. Үзенең йорты булмаган илгизүче остаз. Аллаһыны яраткан кешеләрне тақвалыкка өндәүче һәм яңа дәвергә мигез салучы зат ул. Аллаһыны Гайса атам дип атый. Ул безне атабыз кебек үк ярата дип өйрәтә. Изге Ходай Тәгалә кешеләр белән аталы уллы кебек яшәргә теләгән. Әммә кешенең табигате һаман гынахлы булып калган. Атабыз Адам кылган гынах кешелекне Ходайдан айырып куя. Гайса Мәсихкә исә кешеләрне Аллаһы белән яңадан татулаштыру юлы мәгълүм була. Яхья пәйгамбәр Мәсих турында: «Менә ул дөньяның гынахын үстенә алучы Ходай бәрәне» ди. Гайса Аллаһы тарафыннан бөек корбан булыр өчен сайлап алына. Үтә саф, изге, камил вә гынахсыз булар ул кешелекнең гынахлы табигате өчен йылым түләргә бердән-бер лайык зат дип табыла. Гаеплеләр урынына гаепсез, гынахлылар урынына изге зат корбан ителә. Ул моны Аллаһы Тәгалә хакына, кешеләрнең гынахларын йылу, аларны гынах кыллыгыннан коткару, атабыз Адам югалтканны, ягъни Ходай белән камил мөнәсәбәтләрне кире кайтару өчен эшли. Хаҗга кадакланган Гайса Аллаһы Тәгаләнең ихтияры буенча үлә. Аллаһы Гайсаны пәйгамбәрләрнең язганы тормышка ашсын өчен дөньяга җибәрә. Аллаһының кудрәте белән Гайса дөньяның гынахын, һәммә безнең гынахын үстенә алучы корбан бәрәне. Аллаһы шунда гына туктап калмый. 3-нче көнне Гайсаны ул үледән терелтә. Гайсәгә иман итүчеләр өчен бу ышанычлы вәгъдә. Алар үлсәләр дә, мәңгелек тормыш өчен кабат тереләчәк. Үзенең шәкертләренә Гайса яңадан килермен дип вәгъдә итә. Әммә 2-нче тапкырында инде ул патша вә хаким буларак килә. Кеше Гайсәгә иман китереп, Аллаһы белән ике арадагы камил мөнәсәбәтләрне яңадан урнаштырырга мөмкин. Кешеләр гынахлы килеш үлмәсен һәм Ходайдан мәңге айрылмасын өчен Мәсих ул кешелеккә Аллаһыдан ингән бүләк. Әммә бүләкне кабул итсәң генә, ул бүләк тулысынча синеке була.